Ни өчен дисәгез, чыннан да регионнарда ТНВ Планетаны да, ТНВ Татарстан каналын да сез карыйсыз, ләкин әлегә кайда ТНВ Планета, кайда ТНВ Татарстанны карыйлар дигән сорауга мин җавап бирә алмыйм, чөнки хәзер инде буталып беттек. Һәм тагын бер проблема, ул, билгеле, бөтен кешегә кагыладыр. Менә мин уйлыйм, сез каршы килмәссездер, телевидениенең аудиториясе елдан-ел өлкәнәя бара. Безнең яшьләр һәм балалар тиздән гомумән карамаячаклар, чөнки алар бөтенесе интернетка күчтеләр. Беләсез, әйме? Шуңа күрә безнең хыялыбыз, менә монда Илшат Юнысович биредә утыра, безнең күптәнге хыял инде, ләкин бәлкем быелмы, икенче елгамы, ике елданмы, без аерым интернет-телевидение оештырырга исәплибез. Монысын эшләргә, әлбәттә, чыгымнар кирәк. Республикада бу эшләргә тиеш дип уйлыйм. Яшьләр өчен һәм балалар һәм яшүсмерләр өчен Яшь ТВны менә интернетка чыгарып, тәүлек буе татар телендә шундый яшьләр өчен телевидение, балалар өчен һәм яшьләр өчен телевидение булдыру хыялы белән яшибез без. Шуннан тагын нинди тапшырулар кирәк дигән сорауга, әлбәттә, сезнең тәкъдимнәр бардыр дип уйлыйм. Ләкин яңа тапшыру ачыр өчен булган тапшыруларны ябарга кирәк. Чөнки өстәмә рәвештә менә инде ничә ел республика республикадан өстәмә рәвештә бюджет бирелми. Без инде шул булган бюджетта ничектер мөмкинчелек табып, Илшат Юнысович миңа өстәл сугып әйтә, бу тапшыруны ачарга кирәк, ләкин аны ачар өчен син нәрсәдер ябарга тиеш, ди. Ну, бу нәрсәгә килеп терәлә? Әлбәттә, кешеләр язмышына, журналистлар язмышына. Мин, мәсәлән, ничектер үземне әни буларак хис итәм монда телевидениедә. Әти безнең Илшат Юнысович, безнең без ике кеше, әти белән әни, әлбәттә, үзебезнең балаларны буарга тиеш. Әйме, син эшләмисең, бу тапшыру булмаячак, чөнки безгә яңа тапшыру ачарга кирәк дигән тәкъдим бар икән, менә шундый чараларга, непопулярные меры дигән әйбергә барырга туры килә. Интернет челтәрләрендә мин инде хәзер кермим дә, укымыйм да, ул матбугат турында да хәзер укымыйм, чөнки никадәр пычрак фикерләр шул интернетта, җәмәгать, мин шаккатам бу татарларга. Көнләшүме ул, бер-беребезне яратмаумы ул, нәрсәме ул, мин аңламыйм. Мин хәзер инде кермим. Илшат өч көн саен кереп карый әле. Нәрсә язалар, нинди фикер бар икән. Безнең турында, әлбәттә. Минем, миңа калса, менә этика дигән әйбер хәзер нигәдер югала, югала башлады. Менә ниндидер барьер, цензура дигән әйбер югала башлады. Внутренняя цензура, һәрбер кешенең бит инде барыбер үзенә күрә бер тәрбия булырга тиеш. Ничек инде без татар мәгълүматта, менә татар масса чараларын бер-беребезне шулай күрә алмауга барып җиттек икән? Шаккатам мин шул әйбергә. Ә безнең киләчәгебез нәкъ менә берләшүдә генә. Әгәр Шәһри Казанда Яңа гасыр телевидение турында, ләкин йә булмаса Ватаным Татарстан ниндидер газеталар белән радио, телевидение берләшеп кенә эшләсәләр, бу милләтнең киләчәге бар. Шул, шул вакытта гына, Римзил әфәнде, без экстазда эшли алабыз.